Булды Башак хуҗалыгында семинар язгы кыр эшләре вакытыннан, кстати, бик әйбәт әзерләнгән иде. Илбәр син бит, әйме? Башак. Не, Илүс үзе. Илүс удачникада булды безнең. Беренчедән, халык белән контакты бар, әйме, Илбәр? Икенчедән, при всех заявил, 20 тонна сөткә чыгамыйм быел, диде. Фермада бик күп төзелешләр алып барып ята. Даими зал куйган, яңа корпус төзеп ята. Терлек алып кайтам, ди. Тагын техникалар мощный әзерләнгән анысы. Бөтенесе дә әзер. Ну, арма, амбар хуҗалыгы да әзер. Гомумән, әйбәт семинар булды кичәгенәк, әйтергә кирәк. Анда ничек киләсен белмибез. Ничек Ходай кушса, шулай килер. Ну, без ничек килсә дә, аңа әзер булырга тиеш. Ну, в целом районда әзерлек әйбәт. Әйбәт, әйтергә кирәк. Технический яктан без уже 200 ат көченә 1 гектар, 100 гектар җиргә туры килә торган нигә чыкты күрсәткечкә средний республиканский 174 мы, 178 ме, то есть аннан күбрәк безнең. То есть элекке эшли башлаганда елларда кебек түгел инде, болай гына әйткәндә. Техника быел да бик күп кенә алынды. Ашлама бүген әзерәк, пока безнең где-то 50гә якын действующий веществода. Бурыч куйдык. Бөртекләрнең мәйданын арттырдык без. 50 гектар, 50 мең гектарга чыгардык. Аны безнең 42 меңгә калган иде. 50 мең, 50 мең гектар чәчү мәйданнары бөртекләрнең. 40 центнер уңыш Ходай Тәгалә дә бирсә, безгә реаль дип куйдык. 40-ны 50-гә тапкырлагач, 200 мең валовка. Вот менә шундый бурыч куйдык без. Хуҗалык җитәкчеләр алдында. Урожайныйсыгыз кирәк түгел миңа, ну 200 мең валовка сез һәрберегез миңа шуны санны чыгарырга тиеш дигән бурыч куелды. Әлбәттә инде, ни бирсен инде. Һава шартлары да булса, Ходай Тәгаләдән торганын беләбез инде, бөтен нәрсә олы сөйләшергә ярамый. Аннан шуңа күрә менә шундыйрак кичә сөйләшү булды, әйбәт булды дип әйтәм мин. Крейс баш саннары 902 артык, узган елга караганда 35 меңдә 673 баш крейс бар безнең. Бүгенге көндә мин һәрвакыт әйтәм инде, мин эшли башлаганда ул 22 меңгә калган иде, но безнең максат 40 меңгә чыгу. Хуҗалыклардагы мөгезле эре баш саннары. Атлар 844, бераз кимегән. Сарыклар 1970. Безнең бу КФХлардагы ниләр керә инде, бу 50 кәҗә исәпләренә. Бозау 2400 на уровне прошлого года безнең. Сөт җитештерү 11 процент узган елга караганда пока хуҗалыклар бирә безнең. Богдай на корова тоже шулай бара инде безнең. Ит җитештерү 6 процент. Шуның эченнән крыс ите җитештерү 3 процент безнең. Ну, үлем артык узган елга караганда. Быел 31% 2 айда үлде, узган ел 29% иде. Без былтыр да күп үтергән икән. Ну, быел әле кимүгә күренмәй. Менә анысы мине борчый әлбәттә. Хуҗалыклар буенча безне борчыган мәсьәлә ни? Хезмәт хакының, уртача хезмәт хакы. Ул безнең средний республиканскийдан түбән. Без никак средний республиканскийдан түбән эшли алмый. Шуңа күрә бәйнә-бәйнә аның турында без сөйләшү алып барабыз, килешүләр дә булды. Бары ул җирлектә халыкның яшәеше ничек кенә булса да. Шуңа күрә ул мәсьәлә буенча без алдагы нидә дә әзерлекне эшләп, эшебезне алып барачакбыз.